Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Хатын-кыз депутатлар Татарстанның иң алдынгы завод-фабрика эшчеләре белән очрашты. Мондай очрашулар алар әлбәттә бик тә кирәк, әле аларны ешрак та уздырырга кирәк. Кукмараның Россиягә танылган предприятиеләрендә Фәйрүзә Мәҗитова булды. Сайлау участогында яшелчәләр сатып ал, җәмәгать транспортында бушлай ер һәм Любе концертын кара. Киң масштаблы концерт программасы көтелә, танылган артистлар чыгыш ясаячак. Дәүләт Советына сайлаулар көнне Татарстанда нинди күңел ачу чаралары әзерләнгән? Рәния Абдрахманова. Яман шишнең киң таралган төре. 2009 елда Татарстанда ул беренче урын алды. Колоректаль яман шишне ничек танырга һәм аңа китергән сәбәпләр нинди? Бу хакта Рәмзилә Гафиятуллина. Җәзаларны үтәтү федераль хезмәтендә рухи яңарыш бөтен Россия акциясе үткәрелә. Мөһиме ул кешеләр яңадан да төрмәләргә әйләнеп кайтмасыннар. Төрмәдән чыккан кешеләрне ничек социаль шартларга яраклаштырырга һәм Лев Толстойның «Воскресенье» романы моңа ничек ярдәм итә ала? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Караңгы урамнарны яктыртырга, су кертергә, юл салырга, балалар бакчага йөрмәгән көннәр өчен түләүне бетерергә. Бүген Кукмара хатын-кызлары үзләрен борчыган мәсьәләләрне күтәрде. Аларның күпчелеге башка районнардагы сораулар белән аваздаш. Бүген Кукмарага Дәүләт Советының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге депутатлары килде. Алар атаклы тегү цехы, савыт-саба заводы, киез итек басу фабрикасы хезмәткәрләре белән күзгә күз аралашты. Сүз барышын Фәйрүзә Мәҗитова күзәтте. Алар елына 2 миллиард 300 миллион сумлык продукция җитештерә. Әйтик, монда эшләнгән таба, кастрюль, казаннарның 75% Россиядә сатыла. Калганы чит илгә чыгарыла. Монда уртача хезмәт хакы 42 мең сум. Тәүлек буе ялсыз эшлиләр. Шидәгел бар. Зарплата буенча да бер сорауда булганы юк. Алар янына бүген мәрхәмәт төркеме хатын-кыз депутатлары килде. Халыкны иң күп борчыган мәсьәләләргә бүгенге көн җавабы ил күләм проектлар белән таныштырдылар. Только на экологию. Бары экологиягә генә безнең республикада 3 елга 5 миллиардтан артык акча бүленәчәк. 1 миллиардтан артыгы бүленгән инде. Әйләнә тирәне матурайтуга тотылачак. Монысы киез итек басу фабрикасы. Очрашуга хатын-кызлар активы җыелган. Алар гаилә хәлләре, балалар сәламәтлеген кайгырта. Быел җәй салкын булды, бакча да жылытылмады. Мондый җәйләр өчен аерым жылыту системасын булдыруны сорыйбыз. Самый расходный садик, это мы на следующий год его на газификацию включили в план. Чираттагы сорау балалар бакчага йөрмәгән көннәрдә түләмәү. Платят за то, что ребенок туда не ходил. Ну, за питание у них вычитают, конечно, это, но в основном за что платят? По многодетным семьям уже принято решение. Әлеге мәсьәлә күп балалылар өчен хәл ителде. Киләсе елның 1 гыйнварыннан бала авыру сәбәпле бакчага йөрмәсә, бу көннәр өчен түләргә кирәкми булып чыга. Кукмараның кием салым тегү цехы Татарстанлыларның олысын кешесен үз киеме белән тәэмин итә. Мондагы апалар караңгы юл кичүләрен яктырту, урамнарга яктырткычлар куюны сорап хат язган булган. Хәл ителәсе мәсьәләләре тагын бар әле. Балалар өчен яслилар кирәктеләр. Кукмарада демография начар түгел. Инде яңа мәктәп төзү турында сүз бара. Монда очрашулар алар әлбәттә бик тә кирәк, әле аларны ешрак та уздырырга кирәк. Районда республика программалары актив эшли. Халык үзләрен алар аша шишу җиңеләйде ди район башлыгы. Күбрәк инде безнең юл сораулары, менә су мәсьәләсе, газ мәсьәләсе, социаль объектларны төзекләндерү, аның бит барсыннан хәл итеп була, чөнки республикада программалар эшли. Кукмара районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Ишәктәге яман шиш белән ничек көрәшергә һәм аның беренче билгеләре нинди? Бу сорауга җавап эзләр өчен Идел буе округы табиблары бүген Казанга җыелды. Колоректаль яман шиш былтыр республикада 2нче урынга чыга. Авыруга китергән сәбәпләр һәм аны дәвалау юллары хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Как самочувствие? Нормально. Все нормально. Температуры нет? Габделбер абыйга 10 көнлек операция ясаганнар. Йөзен күрсәтмәүне, фамилиясын атамауны сорады. Танышларына белгертәсе килми. Хәзер тернәкләнеп килә. Иртәгә өенә чыгарырга тиешләр. Уйламаган җирдән килеп чык, диспансерияциягә барамынсам белмидергем дә. Авыру үзен сиздертмәү белән куркынычта. Күпләр табибка соң мөрәҗәгать итә. Тышка чыкканда зирәк авырт калды инде шу. Килгәләр шу булды. Хан килә башлады. Ауруның билгеләрен көтеп утырырга түгел, даими рәвештә табибка күренергә кирәк дип белгечләр. Скрытый кровь в кале дигән. Скрытый. Ул күренми, ул миллиграммлар.
диспансеризация кертелгән ул тест. Мондый тест 45-тан узган һәркем өчен мәҗбүри, әмма күпләр диспансерлаштыруга бармагаша карый. Югыйсә чир алдан ук ачыкланса, кешенең гомерен сакларга була. Чарада катнашучылар өчен бүген туры эфирда операция ясадылар. Осталык дәресен Мәскәү табиблары үткәрә. У пациентки была выраженная анемия. Авыр узак вакыт анемиядан интеккән күрсәткечләр 44-кә кадәр төшә. Бер ел дигәндә аның яман шиш белән авырын ачыклыйлар. Операция бик вакытлы ясалды һәм уңышлы үтте. Операция өчен зур кисемнәр ясау мәҗбүри түгел, аны хәзер кечкенә генә уем ашада үткәрәләр. Мондый юсул ярдәмендә тернәкләнү өчен кирәкле вакыт шактый кыскара һәм инде бер атнадан авыруны өенә кайтарып җибәрергә мөмкин. Авыруның гомерен озайту өчен дәвалауны вакытында башлау кирәклегенә Владимир Путин да даими басым ясый. Бу юнәлешкә быел ил бюджетыннан бер күбрәк акча бүленә. Что касается денег, могу сказать, что особенно по онкологии там значительное увеличение. Мы в 2 раза увеличили финансирование закупок препаратов по онкологии. Ну вот, скажем, для химиотерапии 80 миллиардов было, сейчас 150. Колоректаль яманшыш диагнозы Татарстанда киң таралган. 2нче урында. Рөстәм Миңнеханов онкологиягә игътибарның җитди артуын искәртә. Вопросы онкологии очень серьезные. И крупные вот эти центры оснастить самым современным. Но опять-таки, самое главное профилактики и выявлять все эти проблемы в начальной стадии. Сакланганны Ходай саклар диләр. Авыруны булдырмас өчен табиблар дөрес тукланырга һәм күбрәк хәрәкәтләнергә куша. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Җитештерүче булмаса даруларны уйлап табуның мәгънәсе бармы? Бу хакта белгечләр фикерен Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Рухи яңарыш җәзаларны үтәтү федераль хезмәтендә шул исемдәге Бөтен Россия акциясе үткәрелә. Максаты төрмәдән чыккан кешеләрне социаль яраклаштыру. Чара Лев Толстойның «Воскресенье» романы чыгуга 120 ел булуга багышлана. Әсәр төрмәдә утырып сөргенгә җибәрелгән Екатерина Маслованың рухи яңарышы хакында. 19 гасыр ахырындагы проблемалар бүген дә актуаль. Мещанку Екатерину Маслову сослать в каторжные работы сроком на 4 года. Толстойның «Воскресенье» романы буенча төшерелгән фильм бу Екатерина Маслованы акча урлау максаты белән кешене агулау өчен хөкем итәләр, сөргенгә җибәрәләр. 19 гасыр ахырындагы сәяси зулым корбаны ул, әмма сүз бу турыда түгел, аның төрмәдән соңгы рухи яңарышы хакында. Менә шушылай һәммәсенең күз алдында роман геройлары хөкем ителгәннәр Сибиргә юл тота. Мәскәүдән чыгып, Тула, Түбән Новгород, Казан, Екатеринбург, Пермь урамнары аша узалар. Төрмәдән чыкканнарга мәрхәмәт юк. Шушылай кырын карыйлар. 120 ел вакыт узган, тик проблема һаман шул. Төрмәдән чыкканнарга кырын караш, әмма тоткынлыктагы система үзгәрә. Бүген Казанда хөкем ителеп җәзасын алган кешеләрне яңадан тормышка кайтару хакында Россия белгечләре җыелып фикер алышты. На месте осужденного. Һәркем алар урынында булырга мөмкин. Җинаятьне үтәтү системасы лекеге кебек кешене бетерергә тиеш түгел. Бүген ул үзгәрә. Колонияләрдә иреккә чыгу мәктәпләре бар. Төрмәдән чыгуга 6 ай кала социаль хукукый белем бирелә. Психологлар эшләй, заман техникасы белән, мәсәлән, банк карталары белән кулланырга өйрәтәләр. Маслова поняла мотивы, руководившие революционерами. Сибиргә юл тоткан революционерлар арасында зыялылар да була. Роман герое Екатерина Владимир Иванович кебек уңай геройга гашыйк булып үзгәрә. Вам передали, что вышло помилование? Где Владимир Иванович будет, туда и я с ним. Вот как. Суд тарафыннан үзенең аклануын белгәч тә Екатерина Маслова иреккә ашыкмый, сөйгәне артыннан Сибиргә юл тотарга карар кыла. Толстой романы героинясын рухи бүлгенлектән нәкъ менә мәхәббәт хисе коткара. Ә бүген төрмәдән чыкканнарга нәрсә ярдәм итә ала? Аны иректә кабул итсеннәр өчен барысын да эшләргә кирәк. Мәшгульлек үзәкләрендә эш урыны белән тәэмин итәргә, гаиләдә, җәмгыятьтә шартлар булдырырга. Без бүген адаптационный отрядлар ясадык 19-нчы учреждениедә наркоманнар өчен, эчемлекләр белән бәйле кешеләр өчен республикадан бина бирелде. Хәзер анда ремонт эшләре бара. Киләчәктә ул бина менә шул чыккан тулай тораксыз кешеләр өчен. Чаралар һәр төбәктә бар. Мондый очрашулар Толстой героинясы Сибиргә барганда узган һәр шәһәрдә үткәреләчәк. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Иделкәй балаларны дәшә Казанда яңа балалар бакчасы ачылды. Ул Рәвис Гәрәев урамында урнашкан. Аның белән бүген шәһәр мэры Илсур Метшин танышты. Бакча 220 урынга исәпләнгән. Шуларның яртысы 3 яшькә кадәрге нәниләр өчен. Музыка, спорт заллары гына түгел, биредә музей да ясаганнар. Моннан тыш лифт эшли. Анысы физик мөмкинлеге чикле кешеләр һәм хезмәткәрләргә уңайлы булсын өчен. Бакчага беренче мәртәбә куела. Яңа микрорайонда сабыйларның сәләтләрен ошардай урыннары булуы куандыра, ди Илсур Метшин. Ел ахырына кадәр башкалада тагын бер дистә ясле ачылырга тиеш. Хәерле көннәр. Бар бәйрәм бүген, нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген.
Все есть для того, чтобы наши детки росли. Балаларыбыз бәхетле һәм сау сәламәт булып үссен өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Без үз чиратыбызда алар иң матур, иң төзек, иң уңайлы һәм имин шәһәрдә яшәсен өчен бөтен көчебезне куячакбыз. В каком городе вы живете, детки, как? Молодцы. Концерт куярга ешырак чыгачаклары бер-бирләре янына тизрәк барып җитәчәкләр. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин республика районнарындагы халыклар дуслыгы йортларына яңа автобуслар тапшырды. Төп йорт Казанда урнашкан, аның 12 филиалы бар. Бүген Азнакай, Апас, Шүпрәле, Яңа Шишмә, Спас районнарында урнашканнары машина ачкычы алды. Бу халыклар дуслыгы йортларының материаль-техник базасын яңарту максатыннан эшләнә. Фәрит Мөхәммәтшин яңа җәмәгать транспортына хәтта машина йөртүче итеп иҗади кешеләрне сайларга киңәш итә. Эти автобусы одни очень такие мобильные. Ничего урна. С водителем 18. Ну, с водителем 18. Водитель тоже поет и пляшет же, когда едет туда в район с вами. Таких подбирать водителей талантливых. Безгә бирелгән яхшы комфорт, уңайлы автобуслар кыш көннәрендә, салкын кыш көннәрендә безгә җылы булыр, җәй көннәрендә кондиционерлары бар, суык булыр дип әйтик. Безнең ишегалды программасы буенча уздырылучы анкета 14 шәһәр һәм 12 мең күп фатирлы йортны кулачлаячак. Бүгенге волонтерлар йортысында булып, бланк кәгазен калдырган инде. Бу турыда бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Анкета яңа республика программасын булдырганда яшәүчеләрнең фикерен өйрәнү өчен кирәк. Анда ишегалдында башкарылырга тиешле 7 юнәлеш ачыкланган, иң мөһимнәренең билгелисе. Инде сентябрь уртасында анкеталарны Казанга китерәчәкләр. Анализ ясап, ноябрь башында программаны булдыру планлаштырыла. Безнең ишегалды программасына 2014 елга кадәр сафка баскан йортлар керә. Әйтик, Салават күпре микрорайоны аңа эләкми, әмма анда 1800 урынга машина кую урыннары булдыру кирәклеге мәгълүм. Бу мәсьәлә аерым каралачак дип белдерде Лилия Галимова. Республика президенты тарафыннан безнең ишегалды программасын әзерләү һәм алга таба гамәлгә ашыру өчен җаваплы кешеләр билгеләнгән. Ул булар төзелеш, архитектура һәм коммуналь хуҗалык министрлыгы әлеге программаның стандартларын формалаштырачаклар. Транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы зур күләмдә төзелеш эшләрен башкарачак. Һәм инде республика президенты ярдәмчесе Наталья Фишман-Бекмамбетова ул архитектура карарлары күзгә эш алып барачак. Бүген бердәм Россиянең мобиль кабул итү бүлмәсе Салмачы бистәсенә килде. Монда яшәүчеләр иртәдән волонтерлар белән аралаша һәм дәүләт советының яңа сайланачак депутатларына үз гозерләрен калдыра. Күп сораулар тирә-юньне төзекләндерүгә карый. Шулай ук юлларны ремонтлау, җәяүлеләр өчен сукмаклар салу, мәктәп һәм балалар бакчасы төзелеше мәсьәләләре дә күтәрелде. Партиянең мобиль кабул итү бүлмәсе ай ярым эчендә 200 тапкыр юлга чыккан, 5000 дән артык гозер тупланган. Кыш көне җолны чистартырга дип калдырдым теләкләр. Лежачий полицейский нужно остановить возле остановки при повороте на улицу Мира. Сегодня мы с вами находимся в Казани. Бүген без Казанда эшлибез һәм барлык бистәләрне йөреп чыгачакбыз, халыкның гозерләре язып теркәлеп алына. ЛДПР партиясе штабында да актив рәвештә сайлауга әзерлек бара. Агитация тулысынча үткәрелде диләр. Партиядә шулай ук сайлау участокларында эшләргә тиешле күзәтүчеләрне дә укытып куйганнар, аларны читтән торып әзерләгәннәр. Мы хотим, чтобы на этих выборах бу сайлауда безнең күзәтүчеләрнең булуын телибез. Татарстанда сайлауның чиста һәм гадел үтәчәгенә ышанабыз. Татарстан халкы сайларга участокларга барачакмы, иң күпчелек сайлауга йөри. Бүген дә сораштыруны дәвам иттек. Казан белән Чаллыда яшәүчеләр фикерен иштек. Барга җыйнабыз ала берсе. Сайларга кирәк безнең киләчәкне белер өчен. Барабыз. Менә ни өчен сайлауларга барырга кирәк? Киләчәк өчен инде, тыныч, матур яшәр өчен. Сайлауларга барырга кирәк, алдатмаска үзең һәм үзең теләгән кешене сайларга. Сайлауларга мин обязательно җөрим ел сайын. Һаман сайлаулар буенча. Сайлауларга нәрсә бармаска? Ул бит безнең киләчәк. Бармыйм, чөнки минем вакытым юк. Эшем күп. Сайлауларны калдырган юк минем. Обязательно барам. Киләчәгебез тыныч булсын, мул булсын, яхшы булсын. Бу безнең гражданский долг, шуңа күрә сайларга барабыз. Я всегда ходил на выборы. Мин һәрвакыт сайлауларга йөрдем, чөнки һәр кешенең тавышы мөһим дип саныйм. Үзеңнең кызыксынуларын исәпкә алынсын өчен аны яклап чыгарга, көрәшергә кирәк. Сайлауларга мин әлбәттә барам, чөнки бу минем иң төп бурычларымның берсе, граждан буларак, шушы тыныч илдә яшәгән кеше буларак. Һәм инде икенчедән ул минем төп бурыч кына түгел, безнең шушында яшәгән кешеләрнең барыбызның да төп бурычы булырга тиештер дип саныйм.
Татарстан президенты быйыл онлайн тауыш бирәчәк. 8 сентябрьдә Дәүләт Советына сайлау көнне Рөстәм Миңнеханов Собада әнисе янында булачак. Шуңа да президент мобиль сайлаучы хезмәтеннән файдаланырга җыена. Бу хакта аның матбугат хезмәте хәбәр итә. Татарстан Дәүләт Советына сайлау уздырырга әзер. Бу хакта бүген республиканың иҗтимагый палатасында күзәтүчеләр ачык штабы утырышында хәбәр иттеләр. Аларның вәкилләре Татарстандагы 2811 участокның һәрберсендә эшләячәк, барысында конкурс аша сайлаганнар. Утырышта сайлау участокларының әзерлеге, ситуатив үзәк эше нечкәлекләре турында сөйләштеләр. Сайлау алды кампаниясенә иҗтимагый күзлектән бәя бирделәр. Мы видим, как идут дебаты. Без дебатларның ничек баруын күзәтәбез, партияләрнең мәгълүмати роликларын күрәбез. Барысы да закон буенча бара. Шуңа күрә 8 сентябрьдә сайлау турындагы кануннар үтәлмәс дигән шик бөтенләй юк. Моны ышанып әйтергә мөмкин. Дәүләт Советына сайлау чын бәйрәмгә әйләнәчәк. 8 сентябрь көне тавыш биргән сайлаучылар автобуста бушлай йөри алачак. Сайлау участогыннан чыкмыйча гына азык-төлек сатып алырга мөмкин. Ә кичен концерт 8 көннең 8 төрле мөмкинлеген Рания Абдрахманова ачыклады. 8 сентябрь көнне 8-ле саны сезне көне буе озатып бирәчәк. Моның өчен сайлау участогына килеп тавыш бирергә генә кирәк һәм ял көненә 8 төрле мөмкинлек ачыла. Моның иң беренчесе әлбәттә гражданлык хукукларын үтәү. Моның өчен сезгә мин тавыш бирдем дигән төсле беләзек бирәчәкләр. Икенчедән участокка килгәч иртәдән үк концерт тыңларга мөмкин. Өченчедән читкә китмичә генә яшелчә, җиләк, җимеш өйгә кирәк ярак сатып алырга була. Дүртенчесе үзебезнең ишек алды проекты турында фикереңне әйтеп анкета тутырырга. Сайлаган өчен бирелгән беләзекләр ярдәмендә бу көнне җәмәгать транспортында бушлай йөрергә мөмкин булачак. Моннан тыш сайлау участокларына кадәр 40 өстәмә автобус җибәреләчәк. Бу көнне транспортның эш вакыты да озайтыла. Әлеге автобусларга утырып менә шушында Казан Арена стадионы янына килеп булачак. Биредә исә 7нче бонус сайлау көненең иң күңелле өлеше көтә. Әлеге мәйданда стритбол зонасы, экстрим мәйданчык, батутлар һәм төрле остаханәләр булачак. Җырларга яратучылар өчен халык караокесы, хәрәкәтләнергә яратучылар өчен бию студиясе эшли. Моннан тыш әдәби ишек алдында шигырьләр тыңларга һәм сөйләргә мөмкин булачак. Бу көндә киң масштаблы концерт программасы көтелә. Танылган артистлар чыгыш ясаячак. Бәйрәм кичәсенең төп йолдызлары Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов, Россия эстрадасыннан Ночные снайперы белән Любэ төркемнәре чыгыш ясар дип көтелә. Әлбәттә, мин бәхет сайлыйм дигән гастрономия фестивале булачак. Биредә Лейна, Фирдус Тямаев, Казан егетләре Гүзәлем һәм Салават Миңнехановны көтәләр. Түбән Камада спорт бәйрәме. Шул рәвешле 8нче бонус. Яхшы кәеф белән яңа эш атнасын башларга да була. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Данил Филатов. Яңа гасыр каналы. Аучыларга бәйрәм ату сезоны башланырга 10 көн калды, ләкин мылтык бар дип урманга кереп булмый рөхсәт кирәк. Бүгеннән аны республиканың күп функцияле үзәкләрендә бирә башладылар. 1000нән артык аучы мөрәҗәгать иткән инде. Чират юк, шулай да мылтык хуҗаларына ашыгырга кирәк. Сәбәбен Алия Хәйреддинова белә. Анысыннан инде менә пышыяшый, менә буларын хаманнар кимереп киткән инде. Көз җитүен Алмаз Ахмадуллин дулкынланып көтә. Аучы бит ел буе кыргый хайваннарны ашатып тота ул. Пышыга тыз булса, кабанга ашлык. Свежий кабан эзләре менә бусы. Тыз ашарга килгәннәр. Бабасыннан калган мылтыгы махсус аучы киеме күптән әзер. Гадәттә куянга, төлкегә чыгамды. Кайвакыт кырдыңызлары, пышылар да эләгә. Ашлары кимеде инде ул. Инфекцияга барып, берни проблемасыз, шунда ук алырга була путевкалар охотага. Охотаның сезоны инде. Аучыларның кагаз эше кимүен кимеде, әмма ауга дигән рөхсәтнәмәләр саны да шикле. Сусарларга алар 66 булса, кындызга 1000 тирәсе. К сожалению, на рейс разрешение получить не удалось. Силәүсенгә ауга чыгар өчен бердән-бер рөхсәтнәмәне бүген иртәнге 8 тулып 1 минутта алып та китәләр. Бу хокукка бөгелмә кешесе ия булды. Записался заранее. Алдан язылып бүген килдем. Бик җайлы, элекеге шартлар белән чагыштырып табылмый. Как было раньше. Элек урманчы артыннан йөреп җафа чигә иде, кайвакыт табып табылмый иде аны. Ауга рөхсәт алу өчен паспорт, аучы билеты, дәүләт пошлинасы һәм баш исәбеннән түләнгән салым квитанцияләре кирәк. Рөхсәтләрнең саны шикләнгән. Шуңа күрә алдан дәүләт пошлинасын түләп һәм хайванга карап налог түләп килергә тәкъдим итәбез. Салым пошлина түләнеп, бүленгән рөхсәтнәмәләр бетә икән, бу акчаларны кире кайтарып була, яисә бу хокук киләсе ау сезонына күчерелә. Алия Хәйреддинова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торыштыруында мәгълүмат көтә. Ә сез белән сау булашам, исән мин булыгыз. Казань. Блестящий, энергично развивающийся город
с древней историей и молодой, где созданы были все условия для честной, справедливой борьбы, для дружеского общения зрителей и участников из более чем 60 стран мира. Спасибо Татарстану, спасибо Казани. Ришат Тухватуллин яңа концерт программасы белән сезнең төбәктә 14 сентябрь Җәлил, 15 Азнакай, 16 Югары Яркәй, 17 Актаныш, 19 Зәй, 20 Чистай, 24 Лениногорск, 25 Баулы, 27 Бөгелмә, 28 Әлмәт, 29-30 сентябрь, 1-2 октябрь Яршаллы, 3-4 октябрь Түбән Кама, 13 октябрь Мәскәү. Яшикләве 6+. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. Раньше властелином интернета мог быть только один. Он, она, оно или я. А с новым роутером Дом.ру быстрого интернета хватит на всех. И теперь мы — это снова мы. Та еще семейка. Новый роутер от Дом.ру не просто соединяет, объединяет. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ашламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsuzakmaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан болытлы һава 16 градуска кадәр җыла. Республикабызда антициклон тәэсирендә һаман шулай ук явым-төшемнәр юк диярлек, җил дә көньяктан талгын. Төньяк чыгышта 18 градуска кадәр җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида җылы атмосфера хакимлек итә. Явым-төшемнәр көтелми. Алдагы көннәрдә дә температура тагын 1 градуска күтәреләчәк дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта сентябрьнең бу көннәре өчен җылы һава саклана. Ә көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аз болытлы һава, температура 20 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшем ихтималы аз, 21 градуска кадәр җыла. Халык сынамышларына ышансак, сентябрь башында кырау төшсә, көз яңгырлы булыр диләр. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясез дәвалау технологиясе авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәвалануны киңәш итмибез. Без алдынгы технологияләр ярдәмендә операцияләрсез буыннарны терлекләндерәчәкбез. Төрле яшьтә, тулы тормышка хәрәкәтләрдә чикләүләрсез һәм авыртуларсыз әйләнеп кайтырга мөмкин икәнлегенә доктор Оз медицина үзәгенә килеп инаныгыз. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә. 21 градуска кадәр җыла. Көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 61%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.